Ничә ел нитәсең инде ай? Кайчаннан бирле җегерләйсең? Э, менә инде кызым яшь чактан бирле. Ничә? Мин җегерләй белмим, әбиең җен бирми иде миңа, әнкәй. Булып бетерәсең диеп. Хәзер кешеләр ак ни бәйли башлады, куян мамыгыннан шәл. Шуны өй бәйләсе килә инде. Җегерләп булмый, теге куян мамыгын кыска инде ул. Менә болай аркылы кәтеп җибәрдем дә инде. Шул кәтүк җебенә тартып, болай иттереп, бер дүрт-биш кәсинкә бәйләп саттым. Үземә дә бәйләдем. Бик матур итеп. Бер көрән пәлтәм бар, кредитка дигәндәй, нигә алган идем, җәйге пәлтә. Шуны да бәйли торган идем. Ничек бер-берсенә беркә ул шулай? Беркә ул менә шулай бетергән. Менә монысын бетерәм дә, монысы белән тартам. Алай тигезсез булса тигезләп алам кулы белән. Менә бу җеп, ә, җөнне ничек сайлап аласың, нинди җөн кирәк? Җөнне сарыкны җөнен болай болай итеп әйбәтләймен, язам да. Ул бигрәк олы көнҗәлә булган, олы ни, ямьсез булып тора. Көн, көнҗара? Көнҗәлә. Ансы нәрсә аның? Менә шушы көнҗәлә дип атала. Бер көнҗәлә җен. Бер оекбаш өчен күпме җегерләргә кирәк? Бер оекбаш өчен алты ырчык җитә инде менә бу алты ырчык. Ырчыкларны потом нишләтәсең? Ырчыкларны потом? Ырчыкларны икене җегерләймен дә, икесен бергә чорнаймын, болай иттереп йомгак ясаймын. Шул йомгактан биш энә белән бәйләймен тагы, биш.